Иртәгә Салих Сәйдәшев исемендәге зур дәүләт концерт залында багышлау дип аталган Татар хоры музыкасы фестиваленең гала концерты үтәчәк. Әлеге чара турында актуаль әңгәмә сәхифәсендә аны журналист Миңназым Сәфәров алып бара. Быйыл Татарстан башкаласында 20-нче мәртәбә үткәрелүче фестиваленең нечкәлекләре белән таныштыру өчен студиягә аны оештыручы Казан дәүләт консерваториясының дирижеры, профессор Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Сәгыйть ага Хәбибуллинны һәм фестивальнең сәнгать җитәкчесе Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе профессор Әлфия ханым Җаббарованы чакырдык. Хәерле көн, мөхтәрәм кунаклар. Татар җыр сәнгате гомумән Гавам яратып тыңлый торган эстрада җырларының натра дип уйлаучылар байтак бүгенге заманда. Менә шундый заманда татар хор сәнгате бүген үзен ничек хис итә? Менә миңа калса, мин үзем кичкенәдә үк мәктәптә укыганда хорда җырлап үскән. Күмәк җырлау ул безнең традициябыз, халкыбызның. Мәктәпләрдә без кичкенә чакта хор фестивальләре була торган. Анда ничектек? Нинди мәктәптең күбрәк кеше җырлый, ул җиңүче булып чыга. Катнашучыларның карап инде. Анда сыйфатына карамыйча, бөтенбез җырлыйдыр. Соңыннан менә соңгы елларда ул ничектер менә шул һәркем үз ишен генә җырлый башлады, шиңә башлады. Дөрес әйтәсез. Эстрада нитте күмәк җырлау шиңә башлады. Менә хәзер минемчә яңадан туа башлады менә бу. Безнең Казан консерваториясында менә сез әйтеп киттегез 20 ел хор фестивале бара дип. Менә шушы фестиваль ул күп кенә кешеләргә илһам бирде. Яңа коллективлар барлыкка килде. Шул хәтле хор коллективлары күбәеп китте хәзер. Хәзер әле безнең сыймыйлар уже катнашырга. Элек бер генә көн булса, хәзер ой-бой уздырабыз менә шушы фестивальне. Бит элек ветераннар хоры дигән сүз генә кирип кулакка, ветераннар хорыга басып теге вакытлары күп булганлыктан җырлыйлар дип әйтәләр иде. Хәзер мин афишадан күренгәнчә яшьләр дә бик күп икән. Безнең фестиваль Казан дәүләт консерваторияда үтә 20 ел. Ни өчен? Нигезе яхшы, нигезе барлыкка килгән. Менә консерваторияда дирижер, хор өчен шундый профессия бик көчле, мирового уровня дип әйтәбез, диме? Дирижер кафедрасы бик көчле иде. Семен Абрамович Казачков профессор бик күп көч салды нигезенә. Аннан соң ул да безнең беренче фестивальне оештырырга ярдәмче булды, жюри агзасы булды. Аннан соң без әле аның белән кунакка бардык госансамбльга. Шунда түгәрәк стәлләр ясап, җитәкчеләрне җыеп, җитәкчеләрдә менә Сәгыйть Муллович әйтә, коллективлар бик әзрәк иде, татар телендә җырлый торган, һәм әсәрләр бик әз иде, хор өчен язылган әсәрләр. Менә шул күмәк түгәрәк стәлдән соң профессор Казачков югарыга күтәргәннән соң безнең менә ходка китте эшләребез. Менә мин үзем җитәкче булсам да, менә шундый этергеч, менә шундый ярдәмчеләр Сәгыйть Мулланур шикелле, Владислав Лукьянов, Алевтина Булдакова, Лилия Сарварова, Алсу Тарханова, менә шундый миңа фидакарлар, ярдәмчеләр булмаса, миңа да авыррак булыр, ул байракны күтәрергә име. Дөрес әйтә Сәгыйть Мулланурович, менә бер кеше җырлаганда ул бер сыйфат. Менә күп кеше җырлаганда, ул тавышка җырлаганда, күп тавышларга җырлаганда, ул шулкадәр көчле рухи байлык күтәрә. Тәэсир кеше дә арта җырның. Тәэсир арта, рухи байлык арта, телне без байтабыз. Музыка күп языла безнең өчен. Бу фестиваль ул менә Казан шикелле кайный торган шундый творческая лаборатория, и шунда менә килгән балалар, килгән яшьләр, студентлар, алар шундый консерваторияны храм искусства дип саныйлар. Большой концертный зал алар өчен шулкадәр зур дәрәҗәле сәхнә. Менә мин шунда җырлаган җырчы дип әйтсә, ул аның инде профессиональ дәрәҗәсе үсәячәк, име? Алар консерватория коридорлардан үткәндә, портретларны күргәндә, афишларны күргәндә, ой, без монда укыйсыбыз килә дип әйтәләр. Әйтмәкче булам, менә бу фестиваль эстетик һәм әхлаки тәрбияләүдә бик зур роль уйный. Менә балалар кичкенә чакта алар бит уялалар ялгыз гына чыгарга. Инде беренче кеше булгач, ул курыкмый, теге бергәләп җырлаганда. Шуңа күрә канатларын әлбәттә аларның җырларга теләүче кешеләр елдан ел арта бара. Алар теге менә шушы бәйрәм
ул татар музыкасы белән танышалар, татар телен өйрәнәләр, татар композиторларның әсәрләрен беләләр. Аңлыйсызмы? Аннан ул күмәк җырлау, аның әле тәрбияләү музыканы начар белән яхшыны аера белергә кирәк. Зәвык та тәрбияле дигән. Әлбәттә, ул бит андый коллективта үскән бала, ул уже теге начар. Үзешчән җырлый алмый ул име? Юк, булмый. Аннан соң ул хулиган да була алмый, мен шундый әйтергә мин сезгә. Аларның дөньяга карашлары үзгәрә. Гала-концерт була име Мәскәү коллективы килә безгә. Аның җитәкчесе күп еллар элек консерваториябызны бетерде. Ул шулкадәр сагынып килде, альма-матер дип әйтәбез. Менә һәр стена, һәр кабинет анарга истәлек зур. Менә бит ул шундый зур элемтә була. Фестиваль ул элемтә. Дәвамлы булсын дип әйтергә кирәк. Соңгысы булмасын, нинди генә авырлыклар булса да, бу җыр сәнгатен алга баручы фестиваль дип калырга кирәк һәм ул дәвамлы булсын. Иртәгезне безнең белән башлаган өчен бик зур рәхмәт. Фестивальдә катнашучыларга уңышлар теләп калыйк. Рәхмәт.